Кадерле, яраткан нәни кызларын Султанбекова Элиза Рустамовнаны чын күңелдән 7 яшь зур, матур туган көн бәйрәме белән әти-әнисе бик матур тәбрикләү хатын юллап җибәргәннәр. Тирә-юньгә якты нур сибүче кечкенә кояшыбыз дип башлап җибәргәннәр алар шушы матур хатны. Кадерлебез Элиза, туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз сине, балакаем. Алдагы тормышыңда нык сәламәтлек, бәхет, озын гомер һәм яхшы билгеләргә генә укып, гел сөендереп торуыңны телибез дигәннәр. Озын булсын гомерең, тыныч булсын һәрчак күңелең. Бәхет чишмәләрең мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Кояш кебек тормышыңа ак бәхетләр килсен күренеп. Куанычлар гына юлдаш булсын. Яшә шатлыкларга төренеп. Чәчәк бәйләмнәре бүләк итсәк, чәчәк бәйләмнәре корыр ул. Йөрәк җылыбызны бүләк итсәк, мәңге сүнмәс җылы торыр ул дигәннәр. Иң хөрмәтле, иң кадерле, иң якын булган кешеләрең Элиза, балакаем, син шушы матур туган көнең белән тәбрикләгәннәр һәм әлбәттә мин, Гүзәл Уразова, кушылам шушы матур туган көн бәйрәмеңә. Бәхетле бул, озын гомерле бул, әти-әниеңне сөендереп яшә, таза бул, яхшы укы һәм инде зур-зур үрләр яуларга булсын сиңа. Туган көнең котлы булсын.